Әйе, беренчедән сүзлекләрнең төрлесе бар. Кайберләре аларның сүзләрне тоташ туплауга максатлары туплап бирү булса, кайберләре киресенчә әле шул бик күп сүзләр арасыннан кирәкләрен сайлап алу. Ничек дип әйтим? Безнең хәзер менә аңлатмалы сүзлек төзелеп бетеп килә һәм анда якынча 80 мең сүз булачак. 80 мең сүз азмы күпме дип сорасагыз, бер кеше хәтерендә якынча 10 мең сүз тута ала икән. Менә шуны чагыштырганда 80 меңнең шактый зур сан икәнен дә күрә алабыз. Әле бит без сүз турында гына сөйлибез, ләкин сүзләрнең бик менә әйтә алмыйм инде күләме, проценты күпмедер, ләкин сүзләрнең абсолют күпчелеге күп мәгънәле сүзләр. Ягъни 2, 3, 4, 5 мәсәлән татар телендә салу сүзенең ялгышмасам 63 мәгънәсе бар. Бу моны бөтенсендә хәтердә тоту мөмкин түгел. Бу Мәсәлән, шәй салу, шәй ясау. Әйе, шәй сүзе үзе генә дә исемлеге дә, ишемлеге дә, мәҗлесе дә бар аның, нинди генә мәгънәләре юк. 80 мең сүз аз түгел. Менә сүзлекләргә ихтыяҗ бармы соң? Сез эшлисез әлбәттә, зур эш башкарасыз, ләкин менә сорау бармы? Әйтик, ярый мәктәпләрдә бәлки ул кирәктер, анда китапханәләргә соратып алалар. Менә кеше килеп, карайлы кызыксына, менә шундый сүзләр белән дип сүзлекләргә ихтыяҗ. Ихтыяҗ андый махсус аның өчен махсус бәлки тикшерүне үткәрергә кирәктер, ләкин безнең үзебезнең инде ниндидер бер даирә бар. Ул даирәдә халык кызыксынып көтеп тора безне. 6 том чыккач, без берсе чыкты, икенчесе чыкты, ел сайын шулай чыга бардылар һәм кайчан киләсе том буламы дип. Алар инде менә ишелеп, ишекләребез каршында чират тора дип әйтә алмыйм мин, ләкин ниндидер билгеле бер даирә бар. Күп түгел, алдан ук әйтеп куям, ләкин аңлатмалы сүз турында сүз алып барсак, ул ихтыяҗдан бигрәк менә телнең сүзләр составын саклый, билгеле чордагы сүзләр составын саклый торган бер тупланма, шуңа күрә ул дәүләт дәрәҗәсендә куелган бер проблема дип әйтик. Һәрбер җитди үзен хөрмәт иткән халык, милләт мондый сүзлекләрне төзүне максат итеп куя. Күбрәк сөйләргә кирәктер ул хакта, миңа калса. Халык әгәр дә белә икән, менә шундый сүзне карайлы мәгънәсе. Кайчакта мин менә ишетәм дәген, уйлап калам, карайлы бу сүз каян барлыкка килгән икән. Менә без сезнең белән сөйләшеп тордык әле. Кирәкле кишер яфрагы. Менә шул сүзне күп кеше әйтә бит инде халыкта, әйбет. Аның да мәгънәсе кызык, каян барлыкка килгән ул? Каян барлыкка килгән? Күп кенә әйберләр, кушаматлар, бигрәк тә татар телендә таралган әйберләр. Алар кай вакытта юк кына урыннан ялгыш әйтелүдән яки ниндидер шундый очраклы гына килеп чыгара мөмкин. Кирәкле кишер яфрагы, әйе, кызыклы. Еш кулланыла бит. Әйе, бөтен татар куллана торган сүздер бәлки. Кишерне элегрәк хәзерге кебек пакетларга салып сатмаганнар. Аны бәйләм рәвешендә сатканнар. Шуңа күрә аның сабагында саклап калырга кирәк булган. Ул сабагы эшкә ярамый бит инде, аны барбер ташлыйсы бар. Ләкин менә вакытлыча сатып алып кайтканчы булса да, аны ничек тә булса тотарга кирәк, ничек булса сакларга кирәк. Менә шулай, шуңа күрә бик коллективдамы яки башка бер урындамы, компаниядәме бик артык булмаган, ләкин инде ничек тә түзеп шул янда тотуын кабул итәргә кирәк бер элементны, кирәкле кишер яфрагы дип әйтәләр. Яки инде кызык чагыштыру булганмы? Төп эшне башкармаган кеше, ләкин менә бу урында булырга кирәк кешене кирәкле кишер яфрагы дип әйтәләр. Бит кишерне сатканда аның яфраксыз гына сатуны белмәгән булып чыга бит инде, улаймы? Шулай, әйе. Кызык кына монда аңлатмалар. Әле менә тагын бер сүз Инстаграмда бер көнне яшьләр саңгы турында сорыйсым килә. Краш дигән сүз. Краш дигән сүз мин аны уйлыйм, матур, спай фотодагы бер кызга матур дип язганнар инде, әйме, краш. Менә шул сүзнең аны бит инде әгәр дә без өйрәтсәк балаларны, яшьләрне, чиктер җәлеп итәргә кирәк бу сленгтан. Үзебезнең татарча сленг дип әйтеп буламы икән инде аны? Матур дип, спай дип әйтергә. Булмый дип уйлыйм. Алай булуына бик ышанып бетмим, чөнки хәзер менә булай, бу яктан карыйк әле. Әдәби телнең баюының берничә юлы бар. Аның иң киң таралганы ул алынма сүзләр алу. Чит телдән алу, әзер килеш алу яки калькалаштыру. Калькалаштыру үзебезнең сүз кебек, ләкин төбендә аның идеясе дип әйтгәндә мәгънәсе үзебезнеке түгел. Мәсәлән, дәүләт советлары, анда ниндидер компьютер тышканы дигән сүзләр берсе дә татар
арасында һәм татар телендә барлыкка килгән түгел, башка телдән тәрҗемә итү түгел инде, бу менә мәгънәсе белән. Әле ул сөйләнелми дә алай. Әйе, сөйләнелми дә. Ә менә үз сүзләре, халыкның, милләтнең үз сүзләре хисабына баю бары тик я диалектлар, яки сленг аша гына барлыкка килә. Ягъни түбән стиль аша. Баштан ул бәлки хәтта сүгенү дәрәҗәсендә булырга мөмкин ул сүз, яки ниндидер сленг, ниндидер диалекталь сүз булырга мөмкин. Аннары соң ул нейтральләшә, аннан соң ул хәтта термин булып та китергә мөмкин. Халык өйрәнеп китә. Әйе, мәсәлән, ялгышмасам, хәтерем ялгышмаса, хәзер хәтергә дә ышану бик кыен. Мәргән сүзе ялгышмасам безнең татар телендә баштан диалект ниндидер аерым җирле сөйләштә генә булган. Хәзер инде без төз атучыга, снайперга да мәргән дип әйтәбез. Хәзер әдәбиләште ул. Сленг белән дә шул ук хәл. Ләкин татар теле диалектларга бай булса да, безнең бердән-бер чыганагыбыз менә үзебезнең тел хисабына байыту чыганагы булып диалектларыбыз гына тора дип әйтә аламдыр күпмедер дәрәҗәдә, чөнки сленг булсын өчен шәһәр культурасы булырга тиеш һәм шәһәр балалары, шәһәр яшьләре күбесенчә менә бу телләрне ана теле итеп кабул итеп, менә җитмәгән үзләренә кирәкле ниндидер сүзләрне сүз ясалышында катнашырга тиешләр. Ә бездә ул юк. Карагыз, сезгә бер тәкъдим ясасым килә. Сез бит инде сүзлекләр эшләүче кеше. Бәлки сезгә бер бүлекне нәкъ яшьләр сленгына багышларгадыр, нәкъ шушы яшьләрне культура дидегез бит тәрбияләргә, шул краш урынына спай мотор дияргә. Яисә тагын ниндидер менә кызык бит. Ул кызык әйбер, ләкин ул мин сезгә ничек дип әйтим? Мөмкин эшме? Мөмкин эш түгел кебек тоела, чөнки бу ниндидер өстән төшерелгән бер хөкем кебек булачак. Без яшьләргә әйтергә тиеш булабыз, менә краш түгел, ул спай. Менә ул шулай дөрес. Алар дөреслекне эзләми. Бәлки әйтергә кирәктер, менә шундый төрдә бар бит аның дип теге махсус итеп түгел, күрсәтергә. Һәрбер кеше бит инде карап утырамы яны менә. Сезнең радиода бер вакытта ниндидер бер алып баручылар, хәтерләмим хәзер, алло урынына нинди сүз тәкъдим итә алабыз дип кызык әйбер үткәргәннәр иде. Шунда мин әллүки дип әйттеләр. Менә мин әйтәм, әле мин үзем дә шуны кулланам. Менә бу үзебезнең телдә тәкъдим итү. Һәм ул күпмедер дәрәҗәдә менә күңелгә ятышлы икән. Мин хәзер танышларга әйтәм икән, баштан ук телефонны алып әллүки дип әйтәм икән, иң беренче позитив, аннан үзләре дә шул ук сүзне куллана башлый. Менә бу кирип китә. Ләкин сез әйткән, менә монысы бик дөрес түгел, менә монысы безнеке түгел дип әйтү, ике теллелек хәтта татар балаларының алга ките укымышлыраклары дип әйтим, хәзер инде өч телдә дә сөйләм дәрәҗәсендә белгәнлектән без аларга өстән хөкем төшерә алабыз дип ышанмыйм. Ләкин миңа кызык булыр иде. Мин кызыма алыр идем мондый сүзлекне. Карап, күзе белән генә карап, шундый матур татар сүзләре бар икән дип әйтеп куярга булыр иде. Безнең лексикография бүлегенең барлыгы ул үзе үк бер мөгъҗизамы. Мөгъҗиза дисәм инде фән дөньясы өчен бәлки дөрес түгелдер. Чөнки беләсезме, әйтик шул рус телен алсак, безнең 80-дән артык төбәк бар Россия Федерациясендә. Һәрбер төбәктә яки педагогика, яки ниндидер өлкәнең үзәк бер университеты бар. Һәрбер университетта рус теле кафедрасы бар. Анда 10-20 кеше эшли. Шуннан тыш безнең махсус рус теле институты бар. Славян телләре институты бар, гуманитар телләр институты бар. Булар академик структура буларак эшли, ягъни укытмыйча бары тик телне генә өйрәнә. Һәм анда йөзләгән генә түгел, меңләгән белгеч. Ә безнең ничә кеше эшли? Мин әйтергә дә куркам, безнең тел юнәлешендә институтта ставкалар саны 20-дән артмыйдыр бәлки. Менә без бу әйтик 2000-гә каршы 20 кешене берничек тә куя алмыйбыз һәм аларга рус телендә яки инглиз телендә бар бездә ясасак дигән әйберне физик яктан өлгермәячәкбез. Менә шөкер, әле мөмкинлек бар шундый русча, татарча, русча аңлатмалы сүзлекләрне эшләп һәм аларның электрон вариантларында бер юлы эшли барабыз без. Алар да интернетта ачык куела. Беләсезме, барбер бу бик зур проблема. Без инде елмаеп, уенчыны белән дә сөйләшәбез, ләкин татар сүзен ничек популярлаштырырга, ничек менә аның дәрәҗәсен тагын да күтәрергә әйтегез әле. Бары тик мәгариф системасы аша. Башка юлы юк. Дөньяда башка юл күренми. Чөнки таралган кайсы гына таралган телне алмыйк, ул телнең мәгариф системасы я бик югары, я бик түбән.
бик түбән дигәнем, менә кай вакытта белмим, дөрес аңларлармы мине тыңлаучылар юкмы? Кай вакытта наданлык та үзе белән хисап тотарга тиешле бер фактор булып тора. Әйтик, анда 7-8 миллионлык татар дип әйтәбез икән, аларның хәзер инде шактый яртысы булмаса үз телен белми, ниндидер Африкада әйтик, ничәдер мең генә кеше икән, алар үз телләрен белә. Монда мәгариф системасы, аларда ул бик түбән, бездә үзебезнең мәгариф системасы булмау. Без бит инде ачыктан-ачык күрәбез, татар мәктәпләрен бетергән, саф татарча укыган дип әйтик, татарча уйлаган һәм балалар, егетләр, кызлар, алар барыбер әдәби телне саклый һәм шулар ук менә бу сленгларга да безнең баетырга мөмкин һәм диалектлар белән дә баетырга мөмкин. Башкача, менә сез төбәкләрне әйтәсез. Төбәкләрдә хәл кызыганда, анда татар телен бик яраталар, бик сакларга тырышалар, ләкин мәгариф системасы булмау. Мин чеснок яратам, фәлән кебек шундый әйберләр килеп чыга. Югыйсә ул чеснокның сарымсак икәнен үзе дә белеп тора. Ни өчен шулай чеснок икән? Телгә кергән инде ул. Әйе, мин аны ниндидер экономия законы дип әйтеп булмый. Мәсәлән, понедельник көне очрашабыз дип әйтәләр, югыйсә татарчасы аның кыскарак бит. Ләкин алай түгел, дүшәмбе очрашабыз дип әйтергә була хәтта. Ләкин менә бик эшләп бетми һәм бу барысы да мәгарифкә барып таша, гаиләгә дә түгел, башка да түгел. Менә хәзер барыбер эш әкрен генә башланып китте, ләкин ничә еллар дәвамында кирәк. Менә булганны югалту җиңел, улай бит. Менә әкрен генә төзү, менә ул башланды. Мин барыбер менә укытучылар да бик борчылган бит инде. Әтәниләр дә шундый татар җанлы әтәниләр бар. Кирип китәләр, олимпиадалар үткәрелә, бер карасаң, очрашулар шактый. Әйтик инде, бәйгеләр уза. Ничә ел кирәк булыр икән? Нинди прогноз ясап әйтү бик авыр. Беренчедән, безнең республикабызда ничек кенә, нинди генә мөнәсәбәт булмасын, дәүләт структураларында татар телен саклауга кызыксыну юк дип әйтә алмыйм. Барыбер милли җанлы безнең җитәкчеләр бар. Һич югы без күршеләребезгә карыйбыз да, шундый фикергә киләбез. Алар киләләр, алар әйтәләр, без сезгә сокланабыз, без бездә дә шулай сездә кебек булсайды дип әйтәләр. Без бик күрмибез, без үзебезнең безнең тагын да югарырак үрмәлисебез килә, ансы бар. Ләкин булмый. Дөресрәге булдырган чагына була. Тырышабыз инде һәрхәлдә. Икенчедән, илдәге стабильлек, менә бу телгә мөнәсәбәт, бер уйлаганда, менә бу яңадан кайтам инде мин шул 18 елдагы вакыйгаларга, ниндидер тышкы яктан телгә бәйләнерлек, каныгырлык әйбер дә юк иде шикелле. Менә истән гөмбердәп килеп төште дә ул, уку елы башында нинди генә вәгъдәләр булса да, нәрсәләр генә булса да, бик тотылды дип әйтә алмыйм. Укытучыларның да мәҗбүр булдылар мәктәпләрдә я башка урынга китергә, я һөнәрләрен, юнәлешләрен үзгәртергә. Укучыларга да ул көтелмәгән әйбер булды. Ләкин ышаныйк, киләчәктә барысы да безнең үзебездән тора. Һәм менә татар сүзләрен, безнең милләтебезне, шулай гында менә һәр нәрсәне, татар кагылган һәр нәрсәне популярлаштыру безнең үзебездән тора. Әлбәттә, без бит менә институтта сез бая әйттегез бит, сорадыгыз, күңел эше дип җавап бирдек менә бу телгә мөнәсәбәтне. Мин үзебезнең институтта кемдер акча эшләр өчен утыра дип ышанмыйм. Анда утыручыларның барысы да милли җанлы халык һәм милләткә хезмәт итүнең аз гына булса да, бер хезмәт итүгә аз гына булса да өлеш кертик дип утыручылар анда. Һич югы менә безнең кебек кешеләр күбрәк булсын иде. Күбрәк булсын иде, әле менә халык саны исәпкә алу якынлаша бит инде. Әле менә шушы бөтен татарларны берләштерәсе килә сезнең дә теләкләрегез. Иң беренче акылга килгән әйбер әлбәттә шул, без татар булып туганбыз икән, татар булып яшибез икән, әлбәттә халык саны алу вакытында да татар булып язылыйк. Телебез ниндидер бик әдәби телгә якын булмаса да, бәлки ул диалект булса да, бәлки ниндидер айрым сөйләш булса да, барыбер без татар һәм зур милләтләр, шуны әйтәсем килә, зур күп санлы милләтләр, алар вак диалект вәкилләреннән торалар. Бу фәнни факт.